Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Гаилә дибез икән, димәк ул ким дигәндә 3 кешедән гыйбарәт. Әти, әни, бала. Бала өчен иң газиз кешеләр әти, әни. Әмма язмышның үз кануннары. Кайбер балалар гаилә җылысын күрми ятимнәр йортында тәрбияләнергә мәҗбүр була. Яры әле әйләнә тирәбездә мәрхәмәтле кешеләр бар. Ятим калган Илсиярны да Шүпрәле районында яшәүче киң күңелле, башкалар кайгысына битараф булмаган Раимовлар гаиләсе үз кызлары кебек тәрбияләп үстергән. Хөрмәтле тамашачылар, игә итүче юл тапшыру аша бүген сезне Гөлнара һәм Марат Раимовлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Күңел халәте бәхет китерә икән, димәк кеше бәхетле дигән сүз. Бәхетле кеше ул бәхетне эзләми, ул бәхетне башкаларга өләшә. Менә шушылай бәхетне башкаларга өләшеп яшәүче Раимовлар гаиләсенә кунакка килдек. Алар Шүпрәле районының Кече Чынлы авылында яши. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Яхшы Алла шөкер. Бик яхшы. Субханалла, менә бик матур җәй көне шулай бит эш тыгыз вакыт инде хәзер. Шулай да без сезнең гаилә тарихын әз генә ачып, серләрен белеп алыйк әле. Менә Гөлнара ханым, сез безне таныштырып чыгыгыз әле. Кем баш, кем муен дибез бит инде. Баш инде безнең ирем Марат була. Үзебезнең хуҗалыкта главный зоотехник булып эшли. Монсысы кызыбыз Илсияр. Киләчәккә нигез гаиләдә салына. Гаилә дигән кичкенә дәүләтне кайчан кырып җибәрдегез? Ничек булды ул, Марат әфәнде? Әйдә искә алыйк әле. Без 30 ел булган менә бергә торабызга. 30 ел ул 3 дистә ел дигән сүз. Нишләп менә Гөлнарага күз төште соң? Ул сезнең авыл кызы идеме? Ул безнең авыл кызы түгел. Мин Казанда укыганда без таныштык. Ул Теләче ягыннан, мин Шүпрәле ягыннан мишәдигәте. Минем туган көнемгә бергә яшәүче иптәш кызым янына килдем дәгем мин. Ул әйтә, менә авылдан килдем әле. Мин белә торган бер егет килә хәзер мондадай. Шулай танышып киттек. Икенче көнне бүлмәнең ишеген шакыйлар ачсам, чәчәкләр белән Марат басып тора. Кыз баланың язмышын да еш кына чәчәк, гөл белән чагыштыралар. Өстәвенә Гөлнара үзе дә гөл исемен йөртә. Кайнанасы да Гөлфия исемле булып чыга. Шушы гөлләрне Марат гомер буе җил яңгырлардан саклап, кадерләп, рәхмәтле булып яши. Гөлнара килен булып төшкәндә кайын сеңелләренең иң кечесенә әле 5 кенә яшь була. Бергәләп төп йортта яши башлыйлар. Ичек диләр кайнана нигеннән диләр, шул туфрагыннан шаган, шады әниләр белән яхшы мөнәсәбәттә тордык. Ата-бабам торган җир, кендек каным тамган җир. Бик тырыш, ризыклы, төпле нигезгә килен булып төшә Гөлнара. Гөлфия апа белән Мансур абый иң абруйлы кешеләр иде дип искә ала авыл халкы. Мин менә бу Раимовлар гаиләсе дигәнәсең, башта күз алдына китерәм. Аларның әти-әниләрен. Раимов Мансур, Раимов Гөлфия. Аның әтисе фирма мөдире булып эшләде. Бик уңган, булдыклы җитәкче иде ул. Алар белән бик озак эшләдек. Менә хәзер икенче поколение аларның балалары белән бергә эшлибез. Вот. У әтиләрне дә уздырды бүген. Менә сүз бара бит инде Раимов Марат турында бара инде. Ул мине урынбасар, хуҗалыкның өлкән зоотехнигы плюс урынбасар. Бик матур эшлиләр. Хатыны инде Гөлнара хуҗалыкта безнең кассир булып эшли. Монда килгәнне бирелә. Бик матур гаилә, бик тәртипле гаилә. Гомумән аларның түгел, аларның бөтен семья членнары, башкалары да бергәләшеп матур гына яшиләр. Анда аларда белмисең, кайсы тибирт, кайсы аерылып чыккан йорт. Менә шул кадәр матур иттереп, үрнәк семья булып яшиләр алар авылда. Үрнәк гаиләләр авыл күрке. Авыл җирендә гомер итүчеләрнең тормышы капка төбеннән үк билгеле. Раимовлар башта төп нигездә яши, аннан башка чыгалар. Әмма аяз көнне яшен суккандай ут чыгып иләре янып китә.
Урамда калган гаилә төшенкелеккә бирелми, нәсел ишле бит, ярдәм итәләр. Яңадан әнә шушы йортка жан кертеп, дөнья көтә башлыйлар. Ә бер көнне Гөлнара белән Марат бер фикергә килеп, ятимнәр йортыннан бала алып кайтырга карар кыла. Больница юлларында да йөргәннән соң да шундай бер фикергә килдек. Аннан соң миңа бер этәргә жасады бер иптәшем, җылай танышым. Алар бала алганнар иде. Ялар шулай сөйләшеп киттек тә Дамир исемле, үзебезнең районнан. Шул Дамир белән сөйләшеп киттек тә, инде Дамир әйтте, шуның белән балалар алдык әле, үзебезнең тоже балаларыбыз юк иде дир. Алар алдылар, апа абыйлы сеңелле иде аларның балалары. Шуннан итәргәч булды, кайтып киңәштек тә, инде үзара Гөлнара белән тоже. И аларга уйладык шулай балам. Иң башта опекага бардым, инде заявление яздык. Шул аннан соң бирделәр. Әле укыдык. Да, барып укыдык. Казан шәһәрендә. Ничек тәрбияләргә, ничек аралашырга. Школа приемных родителей. Аннары шул Камустиядан звонить иттеләр. Опека звонить иттенде. Каматамагы районынан да. Шунда шундый бер кичкенә кыз бар. Нишлисез? Барып карарга уйламыйсызмы? Нәрсә эшлисез дип. Шундый салкын көн иде, чыгып киттек. Төп йорттагы кайныбыз рульдә, Жигули машинасы белән барып җиттек. Исиярны мәктәптә мин барып алдым. Шул аннан соң кагазлар, язулар тутырдык та инде. Пока испытательный срок күпмегә кадәр алып кайтып киттек. Сынап срогы бар. Да, ул ничә көнгә сузыла? Без көнен санап тормадык, шул алып кайттык. Марат назад пути юк диде. Алып кайттык, итмибез аланда үтән диде, анда диде. Беренче үйгә кергәч, минем өчен ниндидер. Шулай инде күңел тула андый вакытта. Әле әби каршы алгандыр, шулай бит? Юкмы, әби юк инде ул вакытта. Килендәшем каршы алды. Бала безнеке, акылы үзенеке дип кенә түгел, аны тәрбияләргә кирәк. Менә Гөлнара барбер күп кеше белән аралашырга туры килә. Башта бер чор булып ала ди. Сез ничек үттегез ул чорны? Бала кайткач ничектер бер менә ничектер хәтта опека бүлегендәге хезмәткәрләрендә чакырга туры килә дип әйтәләр инде. Сезнең андый булмадымы мизгелләр? Юк, без андый хәлләргә барып җитмәдек. Бөтенесен үзебезнең гаиләдә шушында бөтенесен шишәйдек. Әзрәк кенә ачуланышы баладыр як, Исияр белән күбрәк икәү әтәсенә белгертмидер инде. Әзрәк кенә ачулансам башта үпкәлидер иде. Аннары әкрен-әкрен генә килеп, мәче баласы шикелле култык астыма керәдер ие. Шул барбыр да теге мин дөрес фикердә, мин дөрес әйткән дигән мәгънәгә китерәдер инде ул ахырда. Балалыгы белән әле тормыш зилзиләләрен аңламаган, кайчан гына үзен япа-ялгыз хис иткән Илсияр әти-әниле була. Шул ук елны чәчкәләр тотып, мәктәпкә 1нче сыйныфка укырга керә. Ничек хәтерлисеңме, менә укытучылар каршы алганны мәктәптә, ничегрәк матур бит инде ул 1нче мәктәп белән танышу. Хәтеремдә кукурузный палочка алып барганым. Шулай дуслашып киттек. Әйбәт кенә бөтенебез бергә укыдык. Бала бөтен яктан сәләтле була алмый бит инде, аның бер юнәлеше була. Сиңа нәрсәләр ошый иде мәктәптә? Физкультура ошый иде миңа. Бик күп чаба идем мин. Шуны ярата идем, бию белән шөгыльләнеп, шуны идем ярата. Кызларның инде ничкә билле буласы килә, шулай бит. Ул вакытта менә мәктәп директоры Тәскилә Рауфовна бик каты безнең баланы каршы алып укытып чыгарганча, шуның кадәр үз итеп бирде баланы безнең анага бик зур рәхмәт без Тәскилә апага. Көннәрдән бер көнне минем яныма килделәр дә, апа диләр, 1нче сыйныфка яңа елдан соң бер бала артачак, бер бала киләчәк диләр. Субханалла, субханалла димен, мин бик шатланып инде. Марат укучым, Гөлнара килгән килен шул кадәр искиткеч тыйнаклыгы, искиткеч сабырлыгы белән аерылып торган балаларның берсе ул Гөлнарабыз безнең. Бик әйбәт булам әйтәм, бик әйбәт. Башта әле шулай гына кыска срокка дип әйтәләр әйтәм. Әйдә, баланы менә беләсезме? Ходай Тәгалә үзе сайлагандыр. Гөлнараның үзе тудырган кыз бала дисәң дә, аның кадәр туры килмәс иде. Бу бала менә 1нче мәртәбә безнең мәктәпкә кайтты да,
балалар белән аралашуы дисеңме, һәм әтияни буларак Марат белән Гөлнараның мәктәпкә карашын аны сөйләп тә, әйтеп тә бетерә торган түгел. Марат беренче елларда ук, бәлки Маратның үзенең исендә дә юктыр инде. Мәктәп бит гомер буе ул сузылган кулы белән җитми аның. Бюджеттагы оешма буларак мәктәпкә бер вакытта да җитми ул. Әти буларак үзен чын бәхетле әти итеп кертте мәктәпкә. Тәскирә нәрсә кирәк булыр? Шалгысыннан алып, шәшәк утырта торган вазаларына кадәр китереп бүләк итте инде ул. Менә шул Аллаһ Тәгалә биргән гүзәл кыз бала белән бергә. Авыл җирендә яшисез бит инде Гөлнара. Яшерин батырын түгел, сүзе дә чыга, алган кыз дип индәйме, тегесе монсы дигәндә инде. Менә кеше алында ятка калырлык булмасын дип җаваплылыкта туйгансыңдыр инде, шулай бит. Ничегрәк булды? Да, икеләтә җаваплылык инде ул. Теге үзең табып үстергән бала бит әле ул, барбер үзеңнән чыккан. Бу тәрбиягә алган бала өчен birden үзең үстерәсең, икенчедән кеше алдында уятка калмаска. Моның кызы уны нинди булган, менә моның кызы укый алмаган, моның кызы күчмәгән, моның кызы укырга кира алмаган дигән сүзләрне ишетмәү безнең өчен бик зур куаныч булды инде. Шул Аллага шөкер, яхшы дип бик яхшы кылмаса да уртача укыды. Мәктәпне уңышлы бетерүендә аның укытучыларыбыз да бик яратты безнең. Мин үземнең мәктәп укытучыларына да бик рәхмәтле ул яктан. Бергә эшләгән укытучылар, ул елларда бергә эшләгән укытучыларга да. Илсияр әзрәк кенә дулкынланса, Илсиярның аркасыннан калган балакаем бөтенесе әйбәт була. Бөтенесе әйбәт була дип, мәктәпне бик уңышлы тәмамлап, менә бүген ул буа медицина киллиятен тәмамлап, онкология больницасында эшләп, үзенең насыбын Ранис белән кушылдылар алар менә. Шөкер, алар бүген үзләре бәхетле әни, бәхетле әти, киләчәкләре өметле булсын. Моннан да зур бәхет балага кайдан алып булыр иде? Бәхет ул гаилә. Гаиләдә үзен үрнәк итеп куйган әти-әнидән ирәнгән тормыш әлифбасы. Ә менә Илсияр өчен тормыш әлифбасы менә шул нигез. Үзегез тәкъдим иттегезме медицина юлын, әле кызыгыз үзе сайладымы? Ничегрәк? Мин инде нәрсә, алай аның кадәр теге профессия сайлавында теге зур ягынты ясадым дип итмәдем, потому что минем ике сеңелем медсестра, ул шуларга карап та иткәндер инде, Казан шәһәрендә эшлиләр, ике бер туган сеңелем. Үзеннән сорыйга әле Илсияр, менә сиңа карагач, чыннан да бердә менә юрист та яисә анда икътисадчы дип күрмисең, син ничектер бик шундый йомшак күңелле, шундый йомшак һөнәр сайлагансың икәнлеге сизелеп тора. Ни өчен менә медицинага тартылдың? Сиңа укол кадарга ошыйдырмы, кичкенә вакыт ниләргә, курчакларга? Юк, анардан түгел. Беренчедән миңа әни әйткән иде. Профессия медсестры бик әйбәт профессия дигән иде. Шәфкать туташы дип әйтәбез инде без хәзер, әйме? Шуңа күрә мин апаларга карап инде уйладым медицинский колледжга керергә. Илсияр ире Ранис белән буада таныша. Гаилә елында аларның мәхәббәт җимешләре Ралинә туган. Онык әби белән бабайга да бик кадерле. Кызыбыз белән икеләтә бәхет килде. Хәзер кызыбыз гына түгел, улыбыз Ранис та бар дип шатланалар. Кияү дә аларга рәхмәтле. Безнең якларда ул әби белән бабай дип әйтәбез без. Аларга бик зур рәхмәт, шундый акыллы кыз үстергән өчен. Мин бик шат, бер-беребезгә ышанып торабыз, булышып торабыз. Тормыш итәм дигән кеше бигрәк тә авыл җирендә мал-туар асрый. Раимовларның да каралты курасы зур. Кош-корт та, йорт хайваннары да абзар тулы. Сәяхәт итеп йөрерлек. Раимовлар гаиләсе борынгыдан килгән, каз өмәсен уздыруга да тугры калган. Халкыбыз йолаларын ихтирам иткән иманлы гаилә. Бөтенебез җыела, бөтен туганнарыбыз, анда ике туганмы, үзебезнең туганнар бөтенесе кайталар инде. Иң кызык көн шул була торгандыр, наверное. Халыга кеше әйтә инде, казны бит сатып алып та була хәзер. Ну, сатып алып була бит, сатып алган белән бит кызыгы юк. Аның шул өмәсе кызык. Кич белән бөтенең бергә табын артында җыелышып утырасың. Шул уен күлкесе
балалар, алар бөтенесе җыелалар. 30лаган, 40лаган кеше җыелабыздыр кичә белән шушында өйдә. Козы бармы соң шуның кадәр? Казы бар. Казы бар. Казның баш аягының яртысы китә ул көнне. Шул. Ошалар әйме? Ишмилар, өстәләрне кич белән пешереп ашыйбыз. Ишуын ишмилар. Бергә шул кич утырабыз инде, бөтенләп җыелышып. Бездә ул көннәрдә бу идәндә басырга урында калмый безнең. Бу сезнең гаилә традициясе индеме? Шулай бөтен нәселне, шәҗәрәне дигәндәй җыеп, шулай аралашып, ул бик кирәк. Туганнар татулыгы байлыктан артык. Зирәклек һәм тәҗрибә яши туплана. Алардан киңәш иң беренче матур иттереп укырга, әйбәт кенә иттереп йөрергә киңәш иде миңа. Аларның киңәшләрен тыңлап, шулай иттереп эштем инде. Кызлар бит инде күбрәк әни белән үсә, әни канат астында, әти ул акча табучы, тормыш алып баручы, шулай бит Марат. Син дә киңәшләр бирәсеңдер инде. Бирәм инде киңәшләр бирмичә. Мин теге кыз бала булгачтан соң бөтен яклар тәртипле булсын, ди булсын, бөтен шул кеше алдында кызыллык китермәсен, кызым безгә кызыллык китермә дип, гел бергә шул ниләрне киңәшләрне биреп торайым инде. Дөрес аңлады, матур тормыш юлына басты шулай тыңлап инде үзебезне. Бергә ашарга пешерәдек, бергә терлек карыйбыз. Бакчада бергә, шул бергә сөйләшәбез. Вакыт серләрен сөйләп куядыр шулай. Ничек нәрсә укуда, буада ничек, укулар ничек, кем ничек укый, нинди теге берсе белән берсе ачуланышмыйлармы, дустра яшиләрме, дус кызлары бармы, шуларның бөтенесендәген әкрен генә. Шул иратка бит инде күбрәк хатын кызның әзрәк сабыр булуы, дәшми калу, икенче планга калуың. Но дәшми каласың дагын, кайр вакытта бар үзеңчә эшләтеп куясың. Шул ансыда булырга, аларым да мәйтәм, дәшмә, күбрәк дәшмичә кал, но аннан соң барбыр да син дәшмичә торсаң, синең янга килеп, сөйләшеп китә ул. Барбыр бергә эшлисез, җаваплылык. Шул Үз җаена төшә. Да, үз җаена төшә. Бәби тапты дагын, больницага чыгаргач, кызны янына китермәгәннәр. Китермәделәр ди. Ярар шуны белән, ярар мәйтәм китерерләр, ашыкма. Алып килеп биргәннәр дә тансым әйтә. Мин нишлим соң ди. Аларны китереп булгач, менә мин әйтәм, хәзер үзең аңлыйсың инде, әнигә кыз бала нинди якын икәнлеген. Ничек уйлыйсың, Исиярдан сорыйсым килә әле. Тормышта яшәр өчен әти, әни кем ул? Менә синең өчен хәзерге әни булгач аңлыйсың бит инде күбрәк тә. Аларның тәэсире тормышта нинди булды синең өчен? Алар минем өчен беренчедән үрнәк булдылар. Алар гаиләдә бер кайчан тиге әллә нәрсәләр күрсәткәннәр юк миңа. Бик яратышып тордылар. Шуңа күрә мин үз ирем белән шулай ук әти-әни кебек яратышып торырга тырышам. Ата-ананың бар тапканы балага. Алар матур яшәсә, күңел үсә, канатланып йөрисең. Матур гына бәхетле генә яшәп ятабыз. Үз өендә бәхетле булганнар гына бәхетле. Хөрмәтле Гөлнара ханым, хөрмәтле Марат әфәнде, менә шушындай изге күңелле, игелекле күңелле булганыгыз өчен, балалар йортында тәрбияләнеп, әле нәрсә булганы белмәстә идек, Исиярны алгансыз, аны кеше иткәнсез дип әйтәләр бит инде сезнең якларда, әйме? Олы тормыш юлына озаткансыз. Менә шушы игелегегез, олы йөрәкле булуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Чыннан да бу үрнәк алырлык гаилә. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Тагын бер кат искә төшерәбез сезне Чүпрәле районының Кече Чынлы авылында яшәүче Раимовлар гаиләсе белән таныштырдык. Алар кебек һәр эшне уртага салып, киңәшләшеп башлауыгызны теләп, бүгенгә саубуллашам, исән, имин булыйк.
Иге илтүче юл проекты Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Якыннарыгызның күңел җылысын тоеп яшәргә ясын дигән теләктә мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.